Актанышта җитәкчеләр спартакиадасын уздыру матур бер традициягә әйләнде. Быел да районның җитәкче ир-егетләре, хатын-кызлары чаңгы шуу, теннис, йөзү, бадминтон кебек спорт төрләрендә көчләрен сынады. Ир-егетләр арасында гер күтәрүдә дә алдынгылар билгеләнде. Район җитәкчесе Энгель Фәттахов ярышларда үзе башлап йөри. Кышын аны чаңгы трассасында еш күрделәр. Җитәкче үрнәгенә район башкарма комитетында эшләүчеләр, мәктәп директорлары, балалар бакчасы мөдирләре, авыл җирлеге башлыклары да иярде. Чаңгыда икенче урын, гер күтәрүдә беренче урын, йөзүдә өченче урын. Общий нидә инде троеборьеда беренче урын булды. Спортның өч төрендә җиңү өчен чаңгыда шуу мәҗбүри куелды. Шуңа күрә, спартакиадада катнашучыларның барысы да чаңгыга басты. 45 яшьтән өлкәнрәкләр хатын-кызлар арасында иминиятләштерү компаниясе директоры Эльвира Айбашева җиңүче булды. Ярыш чарасыннан беренче килүнең сәбәбе дә бардыр. Без ярыш кичләрен, ялларын спортка бәйлибез. Көн саен шөгыльләнәбез. Тенниска, бассейнга йөрибез. Һәм үзебезнең фитнес җитәкчесе Альбина оештырган фитнеска йөрибез. 45 яшькә кадәргеләр арасында Умырзая балалар бакчасы мөдире Лилия Закирҗанова, 50 яшькә кадәрге ир-егетләрдән Актаныш авыл җирлеге башлыгы Ринас Шәрипов, 50 яшьтән өлкәнрәкләрдән Актаныш юллары җәмгыятеннән Дилшат Әгъләмовка чаңгы узышында тиңнәр табылмады. Безнең инде максатыбыз гел призлы урын алу димәгән. Иң мөһиме инде күбрәк халыкны катнаштырып һәм инде бу чараларда күп азмы-күпмедер үзенең сәламәтлеген барлау, ныгыту максатыннан оештырыла. Спартакиаданың иң күңелле, мавыктыргыч мизгеле командаларның волейбол ярышы булгандыр. Беренче урынны авыл башлыклары, икенчене мәктәп директорлары яулады, өченчедә, башкарма комитетның җитәкче ир-егетләре. Әлеге спартакиада районыбызда күптәннән уздырылып килә инде. Бу бердән безнең сәламәт яшәү рәвешен пропагандалау булса, инде икенчедән, Җитәкчеләрнең үзләре үрнәгендә үзләренең коллективларын физкультура, спорт хәрәкәтенә тартуга бер адым булып тора. Спортның өч төре буенча җиңүчеләр ике яшь аралыгы буенча билгеләнде. Җиңүчеләр Мактау кәгазьләре, медальләр белән бүләкләнде. Фәнис Мөхәммәтов, Ләйсән Газизова, Актаныш районы мәгълүмат үзәге.